Сәлем дуслар! Бүген мин сезгә Казан мәчетенә куелган һәйкәл турында сөйләшәкмен. Баб урамында урнашкан һәйкәл 2009 елда эшләнгән. Аның авторы Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Игорь Башмаков. Һәйкәлнең биеклеге 3 метр. Ул тамагы тук, бик иркенләп ятучы мәчете һәм куркып, мине ашамаса гына ярар иде дип торучы тышканны сурәтли. Ни өчен һәйкәл нәкъ менә мәчегә куелган дисезме? Нигә эткә түгел? Яисә сыерга мәсәлән? Чөнки дусларым, элекке вакытларда Казан мәчеләре айрым игътибарга лаек булганнар. Казан песиләре турында хикәятләр патшабикә Елизавета Павловна заманынан башлана. Ул вакытта Казанда нәселле тышкан тотучы песиләр бик күп була. Алар зур башлы һәм кыска койрыклы булалар. Башка песиләрдән зурлыклары һәм көчләре белән аерылып торалар. Казанның шушы җитез мәчеләре шәһәрдәге бөтен тышканнарны тутып, барысын да юк иткәннәр икән. Россия императоры Елизавета моның турында белеп алгач, фәрман чыгара. Казанның тышкан тотарга оста булган тыкымлы, иң зур, иң яхшы 30 мәчесен табып, аларны Санкт-Петербургтагы император сараена җибәрергә дигән ул. Казан җитәкчелеге шәһәр халкына бу хакта хәбәр тарата. Мондый мәченең хуҗасы 3 көн эчендә килеп, үзе турында белдерергә тиеш була. Песиләрен бирергә теләмәгәннәргә штраф салыначагын да кисәтеп куялар. Ниһаять мәчеләр табыла. 1745 елда Казаннан Санкт-Петербургка 30 мәче җибәрелә. Алар кышкы сарайдагы күп санлы тышканнарны юк итәргә тиеш булалар. Казан мәчеләре үзләренә йөкләгән хезмәтне бик оста башкаралар. Тиз арада кышкы сарайда тышканнарның үзе дә калмый. Һәм дуслар, иң кызыгы шунда, 1745 елда Санкт-Петербургка киткән мәчеләрнең дәвамчылары бүген дә тик тормыйлар. Алар Эрмитаж дәүләт музееның коллекцияларын саклыйлар. Тышканнарын дер сиркетеп куркытып торалар. Менә шулай дусларым. Гадәти булмаган һәйкәлнең тарихы да бик кызыклы һәм үзенчәлекле. Шәһәр халкы һәм туристлар арасында башыны сыйпасаң, уңышка ирешәсең дигән ышануда яши әле. Казанның һәр урыны, һәр почмагы мавыктыргыч тарихи вакыйгаларга бай. Туган як тарихын өйрәнегез дуслар. Бүгенгә сау булыгыз.